Бүтін Россия этнографик диктант акциясы быйыл 9-нчы тапкыр үтте, һәм ул елдан-ел популярлаша бара. Быйыл диктантның темасы Россиядә узучы гаилә елына багышланган. Район үзәк китапханәсе мәйданчыгында исә диктант 8-нчы тапкыр узды. Әлеге акция инде ул безнең берничә көн дәвам итә. Быел мәсәлән ул 1 ноябрьдән 8 ноябрьгә кадәр булды. Анда теләгән һәр кеше катнаша ала. Ләкин әлеге диктантны ничек офлайн үтеп булса, аны шулай ук онлайнда үтеп була. Анда безнең тарихи вакыйгаларга кагылышлы сораулар үзенең җаваплары белән бирелгән инде 4 вариант, берсен дөресен сайлыйсың. Этнографик диктант акциясына рус, испан һәм инглиз телләрен яхшы белгән һәм теләге булган һәркем катнаша ала. Диктантны онлайн һәм офлайн форматта да язарга мөмкин. Мизгел яшьләр үзәге зур этнографик диктант акциясын 3-нче тапкыр кабул итте. Әлеге диктант безнең мизгел яшьләр үзәгендә шәхсән инде 3-нче тапкыр уза, бөтен Россиябездә 9-нчы тапкыр уза. Әлеге диктантта 30 сорау каралган, шул 30 сорауның 10-сы безнең Татарстан республикабызга кагыла. Һәр ел сайын әлеге акциядә катнашучы Равил Тимкин быелгы сорауларның бигрәк тә үзенчәлекле һәм кызыклы булуын билгеләп узды. Ни өчен кызыксындыра дигән сорауга җавап биргәндә, бик кызыклы сораулар, үзеңне тикшерәсе килә, ничектер сынап карыйсы килә, һәм инде арта калмаска вазгыятен. Биремнәргә дөрес җаваплар Бүтән Россия диктант акциясе сайтында 13 ноябрьгә кадәр бастырылачак. Акциядә барлык катнашучыларга сертификатлар тапшырылды. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.